Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахматы ва саламнары сизларга булсын деп ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вакиллиге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Исәнмесез, газиз милләт. Җөмләбезгә рәхәт бирсен. Я илаһил аламин дип дуалар кылмактабыз. Бүгенге программабыз тормыш көнкүрешләребез. Дин һәм мәгышәтебез хакында барашактыр. Үзегезгә мәгълүм, һәр нәрсәнең бар үз вакыты. Һәр вакытның бардыр үз гамәле. Гылым алуның үз вакыты бар. Хезмәт итүнең үз вакыты бар. Гыйбадат итүнең үз вакыты бар. Инде күңел ашу һәм байрам итүнең дә үз вакыты бар. Хәбәрегез булсын ки, күптән түгел җәмгыятебез Башкортстан күләмендә татар кызы гүзәлләре аларны сайлау конкурсы булды. Бу чараларның нигезләмәсе дә тәрбияле хатын-кызлары булган милләт тәрбияле халкыбызның авыз җәүһәрләрендә шәшәк ул гүзәллекнең исеме диләр. Шәшәк ул сөекле пайгамбәребез Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әнкәсе Әминә анабызның рухыдыр диләр. Әһле ислам галимнәребез инде шәшәк турында шундый бер шәшәк бул, хатта сине үзгән кулга хуш исеңне бирүче бул дип нәсихәт итәләр. Әлбәттә, халкыбызның авыз җәүһәрләрендә татар аналары хатын-кызлары турында бик күп әйтемнәр, риваятләр, җырлар бар. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга ашбу хайран тамашаны оештыручы һәм җитәкләп оручыларның берсе Гөлшат ханым Сафина сезгә әнә шуларны бәян итә. Шушы июнь аеның инде азакы көннәрендә без Уфада, Башкортстанда төбәк ара татар кызы 2024 бәйгесенең әлеге мизгелләргә финалын уздырдык. Беләсезме, инде аның форматы кичкене һәм башка еллардан бик кичле аерылып торса да, дик әйтәсем килә, аның менә ничектер күңелгә май булып ята торган бер җиңеллек рәхәтлеге булды. Әйе, мондый форматта әле татар кызының бабай бер җирдә узган булмагандыр. Тик шулай да чынлап та, ниндидер яңалыклардан куркырга кирәк түгел. Бүгенге кызлар да үзләренең нинди көчле икәнләрен күрсәттеләр. Шөкер, Башкортстанда татар телендә искиткеч матур һәм чиста итеп сөйләшердәй кызларыбыз, сылуларыбыз бар әле. Бүгенге көннең нәтиҗәсе нинди дип сорасагыз, мин сезгә әйтәм. Чынлап та без бүген инде Башкортстаннан Казанда безнең республикабызны тәкъдим итәрдәй кызны сайлап алдык. Һәм ул кыз бик лаеклы. Сез инде ул кызны тапшыру дәвамында күрерсез дә. Әйтергә кирәк, кызның теле дә, үзе дә искиткеч бар яклап та килгән. Һәм бу кыз ярым финалда Казанда катнашканнан соң, әгәр дәвам итеп уза икән, соңнан финалда катнашачак. Әйтүемчә, татар кызы 2024 Башкортстанда быел кызыклы форматта узды. Шуңа күрә аның урыны да кызыклы булды. Ул да булса, Уфада 2023 елның сентябрендә ачылган Заман рестораны. Бүгенге көндә шул кадәр татар җанлы, татар чаралары оештыру өчен уңайлы урын булып тора. Без монда инде Йолдыз Миңнуллина кебек шагыйрәләрнең чараларында күрдек. Альфред Басубустанов кебек галимнәрнең лекцияларында тыңладык. Һәм чынлап та ничек кенә булмасын, куркырга кирәкми. Заман ресторанында да чынлап та теләге булган кешеләр өчен алдан сөйләшеп, төрле чаралар үткәрер мөмкинчелекләр бар. Моның өчен инде ул яктылыгы да, якты йөзләре дә бар иң мөһиме. Барсы да бар. Халкыбыз арасында кызларның була төрлесе. Була йылдызлардай серлесе диләр. Татар кызы гүзәлләренең ярышында катнашучылар үзләре турында видео ролик әзерләделәр. Алар анда үзләренең шәхсиятләре һәм тәрҗемәги хәлләрен һәм үзләренең кабилияткә ия булуларын ничек буларга ирешүләре хакында сөйләделәр. Ә хәзер бу ярышта катнашучыларның берсе үзебез турында үзебез дигән рубрикадан Миләүшә Кадырова үзе турында үзе әнә шулай фикерли. Исәнмесез, минем исемем Миләүшә Кадырова, миңа 25 яшь, мин 4 районы Иске Яндыз авылында
туып үстім. Менә инде 9 ел буе мин гүзәл яшел Уфа шәһәрендә яшим. Бәлекәй чактан ук мин җырмынга һәм медицинага гашык булдым. 2019 елда Уфа медицина көллиятен кызыл дипломга лаборатор диагностикасы белгечлеге буенча тамамладым. Хәзерге вакытта мин Республика медицина генетика үзәгендә хезмәт итәм. Уфа фән һәм технологияләр университетында табигат һәм кеше институтының биология белгечлеге буенча 4-нче курсында белем алам. Буш вакытында мин төрле шараларда, бәйгеләрдә катнашырга, сәяхәт итәргә яратам. Иҗтимагый, волонтерлык яки ирекмәнлек эшчәнлеге белән мавыгам. 2024 елның март аенда Сириуста узган Бөтендөнья яшьләр фестивалендә катнаштым. Шулай ук заман татар һәм башкорт яшьләр клубының чараларында актив катнашам һәм оештырырга булышам. Аларның арасында кино-от, концерт кеше һәм башкалар. Гаилә белән без татар халкыбызның милли ашларын, мәдәниятен, җырларын, гореф-гадәтләрен хөрмәт итәбез. Минем төп бурычым туган телне саклау һәм аны киләчәк буыннарга җиткерү дип уйлыйм. Башкортстан төбәгендә татар кызлары гүзәлләренең ярышында ошбу ханымнар үзләренең бу кабилияткә нишек ирешүләре һәм аңа нишек сахип ия булуларын күрсәттеләр. Нәкъ әһли ислам галимнәребез әйткәнчә, хатын-кыз мәсьәләсе шул кадәр мөһим һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр бу дөньяда һәм гаиләләребездә хатын-кызларыбыз аркасында гына яши алабыз. Чөнки гаилә ул бит мәхәббәт мәктәбе. Гаиләдә ашау, ризык әзерләү, туклану мәсьәләләре халыкның, бу милләтнең Тукланы мәдәниятендә күрсәтә. Татар кызларының гүзәлләре үзләренең булдыклылыгын, милли ризыкларыбыздан булган тукмаш әзерләүне күрсәттеләр. Ярышта катнашучы ханымнар барысы да әле Уфа мәркәзебездә таләбәләр, студентлар булуына карамастан, алар бит төрле районнарда үскән, җитешкәннәр. Һәм алар халкыбызның, милләтнең тукмаш әзерләү серләрен хатер тартмаларында йөртәләр. Куанычлы да, ләззәтле дә. Илеш, Ярмәкәй, Дүртөйле һәм Мәләүз районнарында чыгышлары булган татар кызлары гүзәлләре үзләренең әткә-әнкәләреннән, картаниләреннән өйрәнгән бу һөнәрне әле дә тугры дәвам итәләр. Һәм төрле төбәкләрдә тукмашны әзерләүнең аерым бер сырлары, айрым бер хикмәтләре бар икән. Дәрәҗәле жюри агзалары ярышта катнашучы кызларның хезмәтләренә, кабилиятләренә хакыйки һәм дә хикмәтле караш белән бәя бирделәр. Мин инде беренче тапкыр мондый чарада һәм бик шат булып, бик шундый ихлас күңел белән килдем диясем килә. Миңа калса мондый чаралар күбрәк булса, әйбәтрәк булыр иде. Телне, гореф-гадәтләрне саклап калырга һәм инде буын-буынга таратырга мине калса мондый чаралар бик кирәк.
Хәм қызларға келгәндә менің үшін ничек деп әйтергә лидер булмады. Менә ул кемдер конкурста, творческий конкурста әйбәт булса, кемдер аш суда әйбәт, кемдер сүзгә әйбәт булса, кемдер биюгә әйбәт. Шуның өчен ничек кенә әйтим, ну, без инде җиңүчене чыгардық, әмма ләкин миңа калса инде, мен аларның барысына да югары балны берер идем һәм беренче урынга дүртесен дә чыгарыр идем. Һәр бересе үз урынында. Молодцы кызлар. Әлбәттә инде менә мондый чараларда катнашуым минем беренче тапкыр булса да, әмма ләкин үзебезнең татар кешеләре, үзебезнең татар шушындый матур кызларына карап, сыкланып, горурланып утыру минем өчен бик зур шатлык булды. Әлбәттә, бүгенге көндә менә шушындый искиткеч, яп-яш, талантлы, уңган булган кызларны тәнкыйтләп утыру, бәлки, безнең өчен чынлап та ул менә бик нык авыр эш булды, чөнки дә аларның һәр берсе үзенә күрә матур, үзенә күрә уңган, үзенә күрә ниндидер бер зур таланты булган кызлар. Шуның өчен һәм дә инде менә һәр бер этапта әлбәттә бер фаворит алгарак чыкса, икенче этапта аны икенчесе шулай куа җитеп барды. Һәм дә инде Азақтан әлбәттә бер бал белән генә шулай итеп менә безнең җиңүчебез билгеләнде. Мин инде үземнән әйтәсем килә, әлбәттә, кызлар һәр берсе бүгенге көндә чын җиңүче. Җиңүченең сүзеннән зур хәрефтә язылганы. Уңышлар сезгә, кызлар. Һәм дә инде мин Нур театры артисткасы булып, Нур театры вакиле булып бүгенге көндә менә шушы чарада катнашып, әлбәттә, без киңүче кызларның берсенә без еллык абонемент Нур театрының спектакльләренә бүләк иттек. Без бергәләп Заман яшьләр клубы белән Башкортстанда булган бөтен дөнья конгрессы вакиллеге белән оештырдык. Бу конкурсны курыкмыйча сәхнәгә чыкканнар өчен безнең 4 яшь талантлы кызыбызга рәхмәт, чөнки алар үзләрен менә 100%-ка күрсәттеләр дип әйтә алам. Һәм алар барлык конкурсларга да җиренә җиткереп әзерләнгәннәр. Ни кадәр шатлык, ни кадәр куаныштыр ки безгә җәмәгат. Ярышта катнашучы ханымнар лайыклы һәм кыйммәтле бүләкләр алдылар. Гүзәллек ярышының тажы Алсу Дәүләт Шинага тапшырылды. Без аңа җаныбыз да рухыбыз белән алдагы Казан шәһәрендә үткәреләчәк турда уңышлар телибез. Алсу Дәүләт Шина ханымның баскан эзләренә гөл яусын дип дугалар кылмактабыз. Исәнмесез. Мин Дәүләт Шина Алсу, миңа 20 яш. Үземнең видео язмамда заманча татар кызы образын күзаллавым турында сөйләп китәсем килә. Минемчә, хәзерге татар кызы бар яктан да килешкән үзенең мәнфәгатьләре белән булырга тиеш. Мәсәлән, театр ул минем зур мәхәббәтем һәм рухлану урыным. Мин инде 3-нче ел уку йортының Сәләт татар театрында уйныйм. Үз туган телеңдә сәхнәдә чыгыш ясау үзе бер бәхет минемчә. Шулай ук мин бала чактан футбол яратам. Бүгенге көндә балалар футбол мәктәбендә пиар белгеч булып эшлим. Киләчәгемне бу спорт төре белән бәйләргә телим. 11-нче сыныфтан кино төшерү белән кызыксынам. Үземнең кыска метражлы фильмым бар. Минем хыялым ул татар телендә кино төшерү. Татар халкында гаилә ул кешенең төп көч чыганагы һәм таянычы. Мин тумышым белән Ярмәкәй районы Абдулла авылыннан. Безнең гаиләбез 4 буын умарташылар. Бала чактан бу һөнәрнең матурлыгын һәм авырлыгын күреп үскәнгә, минемчә татар кызы аш-суга гына түгел, бөтен яклап та төрле эшкә оста булырга тиеш. Заманча татар кызы үзенең халкының һәм теленең киләчәге өчен янып яшәргә тиеш. Мин дә татар чараларында, бәйгеләрендә катнашып, туган телемне сакларга тырышам. Шулай итеп, Илхам Шакировның җырындагы кебек, татар кызы заманча атларга тиеш, әдәп тә сакларга тиеш. Сезнең белән танышуыма шатмын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезләрнең көндәлек мәшәкатьләрдән аерган хикмәтле ихлас программабызны дәвам итәбез. Хәбәрегез булсын ки,
Бу көннәрдә Уфа Нур Татар Дәүләт театрының нәүбәттәге театраль сезоны тамамланды. Театраль сезонга айрым бер куәт, мәгънәви һавасына айрым бер дәрт биргән. Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисткасы Расима Гайфуллина үзенең бенефисын тәкъдим итте. Ашбу сыкланғыш сахна җәүһәре, яшьлегем ишек шакыса, шөһрәтле режиссер Илдар Валиев тарафыннан сахналаштырылды. Милли профессиональ сахнабызны айдан йылдызларга күтәрүче Расима Гайфуллинаны Башкортстан Җөмһүрияте мәдәният министрлыгы якташлары, Казан Камал театры артистлары, дус яшьләре һәм барша Уфа Нур Татар Дәүләт театры артистлары тәбрик иттеләр. Рәхмәт сезгә барлыгыгыз өчен, без сезне яратабыз, без сезне хөрмәт итәбез. Юбилейгыз белән, рәсмәле көн. Һәм инде театр сәнгатендә күп еллык хезмәте һәм югары казанышлары өчен Сахип Шамал Гыйзатуллина медале белән актриса Расимә Гайфуллина бүләкләнә. Уфа Нур Татар Дәүләт театрының директоры Фирзат Фәрит улы Габидуллин, театр хезмәткәрләренә, сәнгатебез йылдызларына һәм тамашачыларына тагы да уңышлар, бердәмлек, олуғ ватаныбыз Русияда вә җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда милли сәхнәтебезнең шәшәк атуы һәм киләчәккә булган өметләр хакында да бәян итте. Хөрмәтле дуслар, ниһайәт 32-нче иҗат мизгел ябык, театр мизгел ябык дигән сүз театр эшләүдә туктамый инде, ул театр үз эшен дәвам итә. Әлегә дә булса репетицияләр бара, әкренләп кенә 33-нче иҗат мизгеленә әзерлек бара. Безне сезне Алла бирсә, сентябрь аеның 20-ләрендә көтеп калабыз үзебезнең 33-нче иҗат мизгеленең ачу тантанасында яңа спектакль белән. Ә инде планнарга килгән вакытта безнең сентябрь аенда зур гастрольләребез Чувашстан Республикасы Чебоксар шәһәрендә көтелә. Үзебезнең сәхнәбездә ноябрь айларында Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрын кабул итсәк, үзебез анда булачакбыз гастрольләрдә. Эш дәвам итә. Театр гөрли, шуңа күрә мин сезгә хөрмәтле дуслар иң беренчедән рәхмәт әйтәсем килә. Безнең белән бергә булганыгыз өчен, безгә тугры булып калганыгыз өчен. Исәнлек тә саулыкта 33-нче иҗат мизгелендә очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Җаннарыгызга рәхәт, күңелләрегезгә хуш килсен дип бүгенге программабызны тәмамлыйбыз. Бик якында күрешкәнгә кадәр.